Кешке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә, хәзер булачак темалар турында. 75 еллык тарих. Казан Суворов училищесы юбилеен ничек билгеләп үттеләр? Айзат Шаймарданов. Сентябрь бакчалары. Балалар бакчаларында үй туйлары гөрли. Әниләр һәм нәниләрнең ничек шатлануын Рәмзилә Гафиятуллина да күреп кайтты. Әлеге студентлар укырга да, төрле чараларда катнашырга да өлгерә. Многие стали говорить по-татарски, находясь в нашей республике. Төрле илләрдән Казанга җыелган яшьләр белән Илдар Сафиуллин да аралашып кайтты. Бишбалта бистәсенә Россиянең икенче адмиралтействосы булырга. Дәвәниләре сөйлиләр иде. Монда Бишбалтада бик яхшы балта осталары булды. 3 гасыр элек булган тарихны бер сында Алия Хәйретдинова күреп кайтты. Татарстан елның төп сәяси вакыйгасы Дәүләт Советына депутатлар сайлауга әзерләнә. Иртәгә тынлык көне сайлаучыга карар кабул итү өчен вакыт бирелә. Безгә эшли торган парламент кирәк. Бүген республика халкына президент Рөстәм Миңнеханов шулай дип мөрәҗәгать итте. Ул бу вакыйганың мөһимлеген ассызыклый һәм республикада барган уңай үзгәрешләргә теләктәшлек күрсәтергә дә чакыра. Хөрмәтле Татарстанлылар, 8 сентябрьдә Республика Дәүләт Советы депутатларының сайлаулары үтәчәк. Сайлау кампаниясы тыныч узды. Сез күп кенә наказ җиткердегез. Алар барсы да эшкә алынды. Без республика программалары буенча эшләүне дәвам итәбез. Яңа безнең ишегалды республика программасын әзерлибез. 3 ел эчендә һәр ишегалдын тәртипкә китергә җыенабыз. Авыл халкы өчен 4 медицина комплексы, мобиль поликлиника эшкә киреште. Бу ихтисади үсешкә күрә мөмкин булды. Әмма проблемалы сораулар аз түгел. Без аларны хәл итәчәкбез. Безгә сездән ярдәм кирәк. Безгә эшкә сәләтле парламент кирәк. Сезне 8 сентябрь көнне сайлау участокларына килергә чакырам. Татарстанның киләчәге өчен тавыш бирергә сорыйм. Сезгә бик зур рәхмәт. Тынлык көне башланганчы без бүген Казан һәм Чаллы халкы белән аралашырга да өлгердек. Сайлауга баралармы? Алдагы тормышыбызга битараф калмаган һәрбер кеше барырга тиеш. Әлбәттә барабыз. Чөнки күреп торабыз, безнең тормышыбыз алга атлый. Менә ел сайын безнең башлыкларыбыз ниндидер. Менә бу ел театр елы. Шундый алдагы ел скверлар елы булды. Үз тавышыңа белдертергә кирәк инде барыбер дә. Кемдә булса синең өчен түгел бит, син үзең өчен решать итәргә тиеш дип уйлыйм. Обязательно барабыз, сайлыйбыз. Үзебездән генә тора ул, үзебез чөнки үзебез сайлыйбыз аларны. Сайлауга барам, Алла берсә. Үзебезнең тормышыбыз нинди булганын беләбез. Шуның өчен барам. Мин әлбәттә сайлауларга барам, чөнки сайлаулардан соң безнең тормыш яшәешебез үзгәрә. Әлбәттә сайлауга барам, чөнки үз республикам өчен үз тавышымны бирәчәкмен. Син барасың икән, син үз киләчәгеңне, үз тәкъдириңне үзең хәл итәсең. Сайлауга барам һичшиксез. Менә син битараф, мин битараф, алай булмый бит инде ул. Бөтенебез бергә бер йодрык булып эшләргә өйрәнсәк, нәтиҗәсе булырдыр дип уйлыйм. Барырга кирәк, битараф булырга ярамый. Значит, мин сайлауларга даими йөрим. Һәр кешенең тавышы мөһим дип уйлыйм. Парламентка кемнәр эләгәсен халык хәл итә бит. Силы, которые он считает должна представлять его в парламенте Республики Татарстан. Сайлау кампаниясының соңгы көнедә партияләр өчен актив иде. Бердәм Россиянең минем депутат дип аталган онлайн сервисы эшли башлауга 2 ай булган. Бу вакыт içендә Татарстанлылардан 8 меңнән артык мөрәҗәгать килгән. Бүген дежурда Фәрит Мөхәммәтшин иде. Төзекләндерү эшләре, социаль ярдәм, өлешкә кереп фатир алучылардан килгән мөрәҗәгатләр. Әлегә онлайн хезмәттән һәркем куллана ала. Моның өчен экрандагы телефон номерына шалтыратып яисә WhatsApp аша сорау бирергә мөмкин. Шулай ук минем депутат сервисының сайтына да кирергә була. Ул сайлаудан соң да эшләячәк. Это Мухаммедшин. Речь идет о газификации водоснабжения вот этих двух серьезных вопросов. Так, да? Это вы лично? Так точно. Господи, Боже
Hayırlı günler. Bugünkü xatlarla ertəgədə toxtamas bilmeyim. Xalq müracaat etəbit indi. 8.000'den artıq müracaat buldu. Onun 4.000'den artığı, yartısından artığı mine şuşu benim deputat degen onlayn rejiminde xalq müracaat etti. Pensionerlar partisi штабында сайлау алды кампаниясына нәтиже ясап агитацияны тәмамлыйлар. Олар 500 күзәтүче, шуның кадәр үк участок комиссиясе әгъзаларын әзерләгән. Тылны көне алдыннан сайлаучылар белән соңгы очрашуларны үткәреп, агитация матбугатын тараталар. Последний день предвыборной агитации. Сайлау алды агитациясының соңгы көне инде. Барысы да тарихта калачак. Имзалар җыю аларны тикшерә. Хәзер штабта беркем дә юк. Барысы да эш кырында. Республиканың яшьләр парламенты билгеләнгән бүген Казанда кандидатлар өчен сайлауның нәтиҗәсен игълан иттеләр. Яшь Татарстанлылардан 400-дан артык гариза килгән иде. 3 атна дәвамында республиканың шәһәр һәм районнарында дебатлар уздырылды. Анда катнашучылар үзләренең программалары белән таныштыра. Сайлау нәтиҗәсендә яшьләр парламентының 100 әгъзасы билгеләнгән. Ул Татарстан Дәүләт Советы каршындагы орган булачак. Бүген игълан ителгән нәтиҗәләр әле соңгысы түгел. 20 сентябрь көнне конкурсның 4-нче этабы узачак. Они имеют четко сформулированную свою позицию, имеют голос, имеют желание говорить и представлять интересы молодых людей, и это очень круто. Казан бүген дөньяның яшьләр һәм волонтерлар үзәгенә үрелде. Башкалада халыкара форум башланды. Планетаның 80 иленнән килгән 100 волонтер атна дәвамында зур ярышлар оештыру, кунаклар белән әдәпле итеп аралашу, эшне файдалы итеп башкару тәҗрибәсе белән уртаклашачак. Әлеге чараның әһәмиятен менә шушы бинага килеп кергәчтән үк аңларга мөмкин. Монда төрле илдән вәкилләр җыелган. Алар төрле телдә сөйләшсәләр дә, якын туганнар сыман аралашалар һәм бер-берсен бик яхшы аңлыйлар. Төп максаты аларның тәҗрибә уртаклашу. Бүгенге чараның асылы да нәкъ менә шуннан гыйбарәт. Гарәп, инглиз, һинд, португалия монда нинди телләрдә генә сөйләшмиләр. Беренче мәртәбә генә күрешсәләр дә, бу егет кызлар кочаклашып исәнләшә, селфи ясыйлар. Аралашу дуслык телендә бара. Без монда күп нәрсәгә өйрәнергә дип килдек. Үзләштергән белем тәҗрибәне киләчәктә үзебезнең илдә волонтер буларак кулланырга телибез. Монда чит кеше юк. Казан бер атнага дөньяның волонтерлар үзәгенә әверелде. Катнашучылар 100-гә якын, алар 80 илдә. Миңа башка мәдәниятларны өйрәнү бик кызык. Гомумән, биредә катнашуым белән шиксез бәхетлемен. Казанга җыелулары юкка гына түгел. Бездә универсиада, судагы спорт төрләре, футбол буенча дөнья чемпионатлары һәм WorldSkills үтте. Алар тарихка иң яхшы оештырылган чаралар булып керде. Уверен, нашим гостям понравилась Казань. Блестящий, энергично развивающийся город с древней историей и молодой, где созданы были все условия для честной, справедливой борьбы, для дружеского общения зрителей и участников из более чем 60 стран мира. Желаю вам успехов и побед! Спасибо Татарстану, спасибо Казани! Үзең белгәнне башкаларга да өйрәт дигән гыйбарә бар. Казан волонтерлар форумын 3нче ел рәттән кабул итә. Многие стали говорить по-татарски, находясь в нашей республике. Это тоже нам приятно. Отвечают на исямсыз, запомнили слово девиза нашей республики «Алга вперед». Это тоже говорит о многом. Кунакларны тагын монда килерлек итеп, ничек каршы алырга, катлаулы хәлләрне ничек булдырмаска, барысын да сөйләшәләр. Без сезгә ышанабыз, белемле һәм кызыксынучан кыю булуыгызга. Сез Фисуның гына түгел, үзегезнең илнең, дөньяның да киләчәге. Волонтерлар монда алган тәҗрибәне инде 1 елдан Токиода Олимпия уеннарында сынаячак. Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Балалар бакчаларында үй туйлары гөрли. Бүген Казанда гына да 3 бина ачтылар. Чаллы белән Лаиш районында исә тагын бер шәһәрне, урыннарның яртысы ясле төркемнәре өчен. Гомумән алганда демография илкүләм проекты быел 2,5 сабыйны урынлы итәчәк. Теманың дәвамы Рамзила Гафиятуллина материалында. Хочешь пойти в садик? Мелисаға тиздән 3 яшь әнисенең эшкә чыгар вакыты җитә, шуңа да бакчаның ачылышын зарыгып көткәннәр. Ул 260 урынга исәпләнгән, шуларның яртысы ясле төркемнәре өчен.
Бу садик бик якын безгә, гел янында инде бик безгә бик удобно. Бакчага уенчык дип исем биргәннәр, бәхетле балачакның аерылмас өлеше ул. Балалар бакчасында уенчыклар тарихына багышланган музейда ачырга ниятлиләр. Әлегә монда экспонатлар санаулы гына, әмма барысы да үзенчәлекле. Әйтик, менә бу курчакларда төрле һөнәрияләрен күрергә була. Монда аш-су устасы да, цирк хезмәткәре дә бар. Кайсы илдә нинди уенчыклар беренче барлыкка килгән, алар нәрсәдән эшләнгән. Шуннан соң без бу уенчыкларны үз кулларыбыз белән ясап, шушы музейны тормышка ашырбыз дип уйлыйбыз. Уйнап кына калмый, балалар монда төрле яклап үсеш алачак. Степ һәм блога аэробика түгәрәкләре, чит тел дәресләре, теләүчеләр өчен Монтессори төркеме дә булачак хәтта. Мондый әкияти бакча балалар күңеленә хуш килде. Яңа бакчага эләгү бәхете быел Казанда 2000 ярым балага елмаячак. Урыннарның 1000нән артыгы иң нәниләр өчен Башкаланы Завойский урамында аларга дип махсус бина төзегәннәр. Әниләрнең 3 ел өйдә утырасылары килми, шуңа да нәниләр өчен төркемнәргә ихтыяҗ зур дип бакча мөдире. Менә бу яслегә 50 бала йөриячәк. Лоиш районының Усат авылы сабыйларының да хәзер үз йортлары бар. Айтишка дип атала. 5000 кешелек торак пунктта бу шундый беренче муниципаль бакча. Һәр көнне карыйлар иде, ничек садик ачылын, көткәннәр иде, менә бүген ачылгач бик рәхәтләнеп бирерләр дип уйлыйм. Усат авылындагы бакча 260 урынга исәпләнгән. Экология, юл кагыйдәләрен өйрәтүгә игътибар биреләчәк. Гомумән заманча юнәлешкә йөз тоталар. IT икән димәк, ниндидер яңалык күздә тотыла. Без дә ата-анабызга тугры калып, яңа юнәлешләрдә эшләргә исәп тотабыз. Улларымны бакчага бирергә үк эшкә чыгам дип сөенә Эльвира. Демография илкүләм проектына рәхмәтле. Аның кысаларында быел республикада 29 балалар бакчасы сафка бастырыла. Шуларның 17се ачылган инде. Моннан тыш быел республикада 112 балалар бакчасына капиталь ремонт үткәрелде. Төзекләндерү нәтиҗәсендә диварлар гына түгел, эчтәлек тә үзгәрде. Шуларның берсе Чаллыда Зяб бистәсендәге 40 еллык иске бинаны ремонттан соң танырлык түгел. По сравнению, что было и что стало, большая разница. Җиһазлар да, идәннәр дә бик иске иде инде. Аерма җир белән күк арасы кебек, хәзер күпкә заманча һәм уңайлырак. Моңарчы балалар бакчасына 195 сабый йөргән булса, быелдан биредә мөмкинлекләре чикләнгән ниләр өчен дә бер төркем җыярга исәплиләр. Дефектолог бүлмәсе дә ясалган. Бинаның уңайлылыгын балалар инде бик тиздән бәяли алачак. Бакча киләсе сишәмбедән эшли башлый. Рәмзилә Гафиятуллина, Ринат Сафин, Андерсон Тальцев, Яңа Гасыр каналы. Бер бинада спортның дистәләгән түрі белән шөгыльләнеп була. Чаллыда капиталь төзекләндерүдән соң Титан үсмерләр клубы ачылды. Республика проекты нигезендә яңарту эшләре 1 миллион 100 мең сумга төшә. Хәзер биредә шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Үсмерләрне бигрәк тә йога кызыксындыра. Вытягиваем руки и наклон. Вправо и влево. Иркен һәм якты бүлмәдә йога белән шөгыльләнәләр. Тәҗрибәле остаздан дәресләр алу мөмкинлегенә монда йөрүче кызлар шиксез шат. Приезжаю сюда и занимаюсь каждый день. Миңа бик ошый, көн сайын шөгыльләнәбез. Я живу далеко. Йога ул мөгъҗизага тиң. Мин үзем ерак яшәсәм дә, мондый тренер белән шөгыльләнү өчен рәхәтләнеп йөрим. Клуб автокаланың газ пистәсендә урнашса да, анда шәһәрнең теләсә кайсы почмагыннан үсмерләр йөри ала. У нас клуб работает. Без сәгать 3-тән эшли башлыйбыз. Бирегә йөрүчеләр төркемнәргә бүленә. Көненә 40-тан артык бала шөгыльләнә ала. Титан клубында йога белән генә түгел, спортның башка төрләре белән шөгыльләнү мөмкинлеге дә бар. Хәтта җәй көне хоккей уйнарга да мөмкин. Әлегә менә шундый өстәл уены, тик кыш җитүгә клубның үз бозында чын хоккей корты эшләячәк. Тут разные развлечения. Одно из них это из деревянных деталей делать вот такие вот танки. Спорттан кала башка шөгыльләргә дә урын бар. Бу әле танышу, дуслашу урыны да. Ачылу тантанасына килгән шәһәр мэры да үз балачагын искә ала. Все мы родом из детства. Без барбызда балачак иленнән безнең дә шундый клублар бар иде, анда дуслык төшенчәсен аңларга өйрәндек. Чаллыда барлыгы 26 үсмерләр клубы, 14 хоккей корты һәм экстрим парк бар. Аларда 2500-дән артык үсмер шөгыльләнә. Чаллыдан Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы. Сез хәбәрдар программасын карыйсыз салдагы минутларда. Булачак таныкчылар ант бирде. Әйбәт әверинде, балаларга да сөяргә әйбер булачак. Егетләр нинди хис кичерешләр кичерә? Тулырак Руслан Хуснуллинов. Торналар, китмәгез, борылыгыз. Тыныч җирләр. Ашау базасы да әйбәт. Шуннан күрә тирәяктан монда тупланар дип беләм. Татарстанда моңа кадәр күрелмәгән хәл Ашыт елгасы буена 400 сыры торна төшкән. Торналар эзеннән Айзат Шаймарданов.
Ульяновск өлкәсе губернаторы Сергей Морозов Татарстанның иң дәрәҗәле бүләкләренең берсе дуслык орденына ия булды. Указны Рөстәм Миннеханов имзалаган. Әлеге бүләк төбәкара элемтәләрне ныгытуга зур өлеш керткән өчен бирелә. Сергей Морозов шундый шәхес. Бүген аның туган көнедә 60 яшь, ул 15 ел төбәк губернаторы вазифасында. Шушы вакыт эчендә Ульяновск өлкәсе белән Татарстанның тыгыз хезмәттәшлек һәм дуслык бәйли. Сергей Морозов җитәкчелек итә башлауга күрше төбәктә татар мәктәбе, татар мәдәнияте үзәге ачыла. Милләттәшләр күпләп яшәгән җирлекләрдә татар теле дәресләрдә һәм түгәрәкләрдә дә укытыла. Быел милли телләрне саклау һәм үстерү турында өлкәдә аерым концепция дә кабул ителде. Ульяновск Сабантуена федераль дәрәҗәдә 3 тапкыр уздырган бердән-бер төбәк. Соңгысын 2016 елда кабул итәләр. Чираттагысын инде 2022 елга билгеләгәннәр. Мы соседи, мы друг друга поддерживаем, помогаем. И, конечно же, я искренне благодарен ему за его отношение к всем национальностям, в том числе татарам. Сегодня вот мечеть посетили, музей зашли. Значит, люди любой национальности живут в этом регионе в мире и согласии. Это самое наше большое достояние. Казанның Бишбалта бистәсе өчен бүген үзенчәлекле көне. Монда судно төзүчеләр истәлегенә сын ачылды. Петр беренче чорында Идел буенда урнашкан бистә ни белән дан тоткан һәм Бишбалта халкы дәвамчылары нинди хатирә саклый бу хакта тулырак Алия Хайретдинова. Идел буе карап төзүчеләре моннан 3 гасыр элек булай биегәнме, юкмы билгесез, әмма үз эшләренең усталары булуы көн кебек ачык. Моны Петр беренчедә билгели. Җирле халык әле дә әби бабалары хатирәләрен саклый. Идел буйлап караплар йөргән, кунакка патшаларда килми калмаган, сәүдәгә дә игътибар зур булган. Бик яхшы балта осталары булды. Алар Петрушкин дворда корабльләр төзегәннәр. Монда хәтта Екатерина үзенең корабль белән Петрушкинда килгән. Здесь были специалисты, которые... Биредә әлеге корабльләрне балта һәм башка инструментлар белән төзегән осталар яшәгән. Алар нәкъ бу урыннарда күпердән башлап Иделгә кадәр тупланган. Бистә исеме дә җисеменә туры килеп тора. Бишбалта, мондагы ир-атлар агач эшкәртеп кораплар төзегән. Адмиралтейство бистәсенә 300 ел юбилейга 3 тонналык тарихи сында әзер. Монда корабның төрле элементларын ясаучы агач осталарын күреп була. Башларында түбәтәй, кулларында пышкы һәм балта. Шәһәр янында гына урнашкан Бишбалта бистәсе инде Болгар чорыннан ук кораплар төзү үзәгенә әверелә. Соңрак аны Петр I Россиянең 2нче адмиралтействосы итеп билгели. Сын бронзадан кыйлган бу эшләргә 8,5 миллион сум акча тотыла. Башта кәгазьгә төшердем бу сынны, соңрак эшне скульпторга тапшырдым. Казанда сын кыю кыйммәткә төшә. Екатеринбург шәһәрендә эшләтергә туры килде. Адмиралтейство бистәсе Санкт-Петербургның Васильев утрауына бик ошаган. Төп урамга кичкенә урамнар тоташып китә. Янәшәдә паруслы корабның агачтан ясалган өлешләре, һәйкәлнең суднолар төзелеше белән бәйле икәнен балта остасы кулына тоткан кәгазь битеннән дә аңлап була. Аңа кораб ясалган. Алия Хайретдинова, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы. Казан суворовчыларында да юбилей. Бүген хәрби училище оешуга 75 ел тулды. Монда 1954 елга чыгарылыштан башлап уку йортын быел тамамлаган суворовчыларга кадәр җыелды. Шул вакыт эчендә аларга берничә сугыш күрүгә, афган телен өйрәнергә дә туры килә. Барысы хакында тулырак Вайза Шаймарданов. Кочаклашулар һәм күрешүләр хәрби киемнән булмасалар да күңелләре белән алар суворовчы. 34 ел элек дусларны күрдем. Бәйрәмме сезгә? Бәйрәм. Яшь суворовчылардан алып юбилейга ветераннарга кадәр килгән. Бу 1954 елгы чыгарылышлар. Мы с гордостью здесь встали навечно в Суворовский строй. Эльмира Яхина ярты гасыр гомерен биредә география фәнен укытуга багышлый. Ничек дип әйтим, менә авылдан килгән малайлар име, аларның белү әзрәк ие. Шәһәр балалары белән чагыштырганда, но аларның ихтирамы намного больше. Алар шул хәтле тырышып укыдылар. Казан хәрби Суворов училищесы 1944 елда әле сугыш тамамланмаган вакытта оеша. Монда Татарстаннан гына түгел, якын тирә төбәкләрдән дә беренче укучыларны кабул итәләр һәм 75 ел эчендә 12 мең суворовчы тәрбияләп чыгаралар. Иң катлаулы чорлар 80-90 елларда була. Ул вакытта илдә булган чорлар суворовчыларны Афганга әзерлиләр. И мы всем взводом учили афганский язык тогда. Бөтен взвод белән афганнарның дори телен өйрәнә идек. Безне Афганистанга әзерләделәр. Бөтен взвод белән Львов училищесына җибәрделәр. Аннан Советлар гаскәрен Афганистаннан чыгару карары кабул ителде. Без элеккегечә белем ала башладык.
Төрле буын Суворовчылары парады исә иң истә калган мизгел булгандыр өлкәннәр һәм аларның дәвамчылары. Многие воспитанники училища... Чыгарылыш укучыларның күпчелеге хәрби частьләрдә команда итә. Саклану министрлыгының төп штабында хезмәт куя. Монда ихтыяр кеше һәм ватанпәрвәр кешеләр тәрбиялиләр. Суворов училищесы тарихи әһәмияткә генә ия түгел, ул заманча уку йорты. Яңа тулайтрак, боз сарае, спорт майданнары һәм хәтта парк та бар. Бүген балалары хөрмәтенә биредә һәйкәл дә ачтылар. Айза Шаймарданов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Погонлы болашак Суворов мәктәбе бүген ничек үзгәрә һәм үсә, бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Бүген 100 елга беренче тапкыр Казан танк училищесы курсантлары ант бирде. Моңарча Россия күләмендә дә мондый тантана узмаган. Ел сайын 100дән артык танкчы укытып чыгаручы белем йортының бу юласы даимигә әйләнер микән соң? Ни өчен ант тексты хәзерге курсантларга аеруча кадерле? Руслан Хөснетдинов шул хакта. Клянемся всегда быть верным Отечеству и курсантскому братству. Клянемся! Клянемся! Антны тәүге мәртәбә беренче курслар бирә барысында җитди парад формасында халык алдында антны Ирак Уссурийскидан килгән Роман Степаненс укый. Сүзләрен курсантларның барысы да яттан белә, чөнки аны үзләре язганнар. Был проведен, так будем говорить, конкурс. Танкистларга багышланган иң яхшы текстка конкурс үткәрелде. Курсантлар аны үзләре иҗат итте. Быть патриотами и достойными гражданами России. Клянемся! Клянемся! Училищены тәмамлаган 50дән артык хәрби советлар союзы герое һәм Россия герое исеменә лаек. Бөек ватан сугышы елларында гына монда 4000дән артык танкист әзерләнгән. Бу ике танк армиясе дигән сүз. Бүген дә булачак хәрбиләр ватанга тугры һәм гадел булырга сүз бирә. Волнение булды инде әзрәк. Училищеда берничә тапкыр булгач, үзенә караса бер әйбәт әверинде. Балаларга да сөяргә әвер булачак. Служить иткәндә бөтенесенә башта ук белеп укырга кирәк. Монда бит күп геройлар Советского Союза, бөтенесе монда. Антны бер юлы 133 курсант бирә, егетләрнең һәрберсенә кара билетта тапшыралар. Әлеге чара беренче тапкыр гына узуына карамастан, егетләр арасында ул күп көч һәм әзерлек таләп итә. Хәзер әлеге чараны ел сайын уздырмакчылар, традициягә кертү исәпләнә. Руслан Хөснетдинов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Торналар төшкән җирдә Әтнә районындагы ашыт тыйлыгын хәзер нәкъ шундый урын дияргә була. Анда бу көннәрдә бер юлы 400 соры торна күрәләр. Моңарчы бу кадәр булмаган. Торна Татарстанның кызыл китабына кертелгән сирәк кош санала. Алар ни өчен Әтнә кырларына җыелырга булган соң? Айза Шаймарданов җавап эзләде. Нашу басук тыйында паласа белән Торналарның шулай күпләп җыелуын ашыт тыюлыгы җитәкчесе күреп ала. Тыюлыкның мәйданы зур, 2700 гектар, кошлар төрле урыннарга күчеп йөриләр. Сулыкларак тартылалар инде, сулыкларак җиргә. Соры торналар бик сизгер, теләсә кайсы тавышка алар шундый куркып очып китүләре ихтимал. Шуңа да без машинаны читтә калдырдык һәм үзебез җәяү генә алар янына якынрак барып карыйбыз. Соры торналар янына якынрак килүгә алар куркып очып китте. Ләкин узакта үтми, икенче урында без башка төркемне очраттык. Әлеге тыюлыкта торналар өчен яхшы шартлар бар. Ашыт елгасы, сулыклар, камышлы урыннар күп һәм тирә-юньдә ашлык үсеп утыра. Димәк, торналар тукта, иминдә дигән сүз. Монда үрдәкләр, кырказлары һәм аккышлар да бар. Ашыт тыюлыгы территориясендә торналар, менә бу август-сентябрь тирәсендә аларның тирә-яктан җыела башлыйлар шу территорияга. Ашау базасы да әйбәт. Шуңа күрә тирә-яктан монда тупланалар дип беләм. Димәк, җылы якларга очып китәр алдыннан ашыт тыюлыгы торналар өчен аэропорт вазифасын үти булып чыга. Соры торна Татарстанның кызыл китабына сирәк кыш буларак кертелгән. Аның биеклеге 1 метрда 15 сантиметр, ә канатлары 2 метрга кадәр җитә. Авырлыгы 6-7 килограмм. Алар төньяк районнарда Әтнә, Балтач, Әгерҗедә, шулай ук Чиста якларында туктала. Җәен 150 пардан да артмыйлар. Зимуют журавли. Татарстанга кайтучы соры торналар Иран якларында кышлый. Сибиргә кайтучы кышлар Һиндстаннан очып килә. Ә бездәге торналар Хәзәр диңгезенең көньяк өлешеннән кайта. Татарстанда хәзер соры торналарның саны елдан-ел арта бара. Соры торналар җылы якларга октябрьдә очып китәчәк. Әтнә районыннан Айзат Шаймарданов, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Спорт яңалыклары белән студиябездә Илдар Сафирин. Илдар, хәерле кич. Бүген нинди кызыклы яңалыклар белән синдерәсең? Хәерле кич, Фәнис. Акбарс командасы ниһаять яңа сезонда беренче җиңүен бәйрәм итте. Россия футболчылары бүген Шотландия командасы белән чираттагы уен үткәрәчәк. Спорттагы һәм башка яңалыклар турында кыскан рекламадан соң бездән аерылмагыз.
Казанда аквабайк буенча Россия чемпионаты узачак. Анда илнең 60-ка якын төбәгеннән спортчылар килү көтелә. Иң югары уңышка ирешүчеләр халыкара ярышларга сайлап алыначак. Акбарс командасы яңа сезонда беренче җиңүен бәйрәм итте. Акбарс хоккейчылары яңа сезонда бик әһәмиятле беренче җиңүгә иреште. Хельсинкида узган очрашуда Дмитрий Квартальнов уенчылары Йокерит командасыннан өстен чыкты. Кирилл Петров Акбарс клубына кайтканнан соң җанатарларны беренче гол белән шатландырды. Акбарс кунакта 5-2 сәбәп белән уңышка иреште. Иртәгә безнекеләр кунакта Сочи командасы белән уйнарга әзерләнә. Футбол җанатарлары түземсезлек белән бүген кич булырга тиешле уенны көтә. Анда Россия җыелма командасы Шотландия футболчылары белән көч сынашачак. Әлегә уен Европа чемпионатына сайлап алу чарасында булып тора. Россия җыелма командасының баш тренеры бу елы Рубин клубыннан уенчыларны җәлеп итмәгән, кемдер имгәнгән, кемдер исемлеккә эләкмәгән. Шулай да монда элек Казан клубында чыгыш ясаган егетләрне күрергә мөмкин. Мин монда булуыма, ярышта катнашуыма, биредәге теләсә кайсы футболчы кебек бик тә куанам, тырышып, лаеклы рәвештә ил данын якларга әзерләнәбез. Бу күңелдә горурлык хисләрен уята. Россиялеләр бүгенге очрашуны Шотландиядә үткәрәчәк. Уен 21 сәгать 45 минутта башлана. 9 сентябрьдә Станислав Черчесов Калининградта Казахстан футболчыларын кабул итәргә тиеш. Баскетбол белән мавыгучы яшьләр Казанга җыела. Халыкара дәрәҗәдәге турнир Казанда 2нче тапкыр үтә. Анда 2003 елда һәм оннан яшьрәк туган балалар катнаша. Россиядән тыш Казахстан һәм Эстониядән да вәкилләрнең килүе көтелә. Ярыш Татарстанның элекке баскетбол федерациясе президенты Геннадий Ветровның якты истәлегенә багышланган. Спорт чарасы 7 сентябрьдән 11 сентябрьгә кадәр КАИ Алиб спорт комплексында үтәчәк. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Алдагы ял көннәрегез матур үтсен, исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Күптәннән яңа шкаф-куфе турында хыялланасызмы? Сыйфатлы вакытында эшләнелгән һәм 20% ашламалы шкаф-куфе алырга теләсәгез, Данил Майсара шалтыратыгыз. Данил сызык master.rf, телефон 2 167 166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк чыгыш. Бөгелмә баулы Ознакайда булытлы 18 градус җылы. Төньяк чыгыш Түбән Кама ярчылы Алабугада сүрән көн көтелә. Яңгырлар булмый, җылылык 19 градус. Төньякта Актаныш, әгәрчә Менделеевскида булытлы, ләкин яңгырсыз 19 градус җылы. Төньяк-көнбатыш Орша, Кукмара, Балтачта алмашлычан булытлы һава. Җылылык 20 градус. Болгар буа Чүпрәледә урны белән кояшлы яңгырлар көтелми. 22 градус җылы. Үзәктә Чиста, Нурлат, Аксубайда аязучан булытлы һава. Яңгырлар булмый. 19 градуска кадәр җылы булачак. Алда көннәрдә дә һава торышында әллә ни үзгәрешләр көтелми. Доктор Ост федераль шелтәрнең медицина үзәге операциясыз һәм авыртусыз умыртка апанасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын очрак операциясыз дәвалана. Яхшы протез читтә торсын. Буыннарны операциясыз дәвалау технологиясе авторы Оксана Кузина сүзләре. Үз пациентларыбызга без катлаулы хирургияләр аша дәвалануны киңәш итмибез. Без алдынгы технологияләр ярдәмендә операцияләрсез буыннарны терлекләндерәчәкбез. Төрле яшьтә, тулы тормышка хәрәкәтләрдә чикләүләрсез һәм авыртуларсыз әйләнеп кайтырга мөмкин икәнлегенә доктор Ост медицина үзәгенә килеп инаныгыз. Башкалабыз Казанда кояшлы, яңгырлар көтелми. 20 градустан 22 градуска кадәр җылы. Көнбатыштан талган җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 761 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чадымлыгы 56%. Җирнең магнит каратыныч. Әлегә менә шулар. Сезнең һава торышы белән Альбина Хабибуллина таныштырды. Ял көннәрегез күңелле һәм файдалы үтсен. Сау булыгыз.